Сәлем достар. TMTV каналының ең клиплы тапшырын қарарға әзірсіз екен, мен Айрат Ильясов башлап та жіберем. Башта тапшырыбызның темасын айтам. Бүгін біз урлашу кіші әйбіріне рөхсәтсіз қағылу турында сөйлешербіз. Топ клип президентларының мындай хәлгә юлыққаннары бармы? Әйбірләрін урлатқаннары бармы? Бәлки бірәр кішіге ярдәм иткәннәре дә бардыр. Алдағы бір сағат дәвамында сұрауға жауап табылыр. Кеттік. Топ клип қағидалары үзгәрмәді. Премьерны тәқдим иткәнмен икән, димәк, президентыбыз белән саубуллашырга туры киләчәк. Әлеге клипны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карабызык. Яз көннәренә олы ямүздә аккышлар кайтты, син киткән яктан. Хит-парадыбызда катнашырга теләүчеләр саны күп булу сәбәпле, тагын президентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Карыйбыз. Елмаюын әсир итәсеман, бар җир шарын, барлыгы галәмнең. Син елмайсаң, җылы җилләр исе, иркәләрләр сыйпап чәчемне. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле. Кояш назлап жылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле. Нурлы кояш назлап жылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Атна сайын сезгә яңа клип тәкъдим итсәм дә, әлеге мизгелләрне зарыгып көтеп алам. Резидентыбызны каршылыгыз 13:20 номерына тауышлар юлларга онытмагыз. Башлый әле дейсің ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән.
sabır ite ardım Emin indi seni küte Gafu ite ardım Yok kirek mi bütün Başla mümkün tügül akbitten Yüreğimde bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Yok kirek mi bütün Başla mümkün tügül akbitten Yüreğimde bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Yok kirek mi bütün Başla mümkün tügül akbitten Yüreğimde bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Yüreğimde bulgan saf hislerini Sen izledin nigedir şitten Татар эстрадасында берсеннән-берсе матур клиплар туып тора. Аларны сезгә тәкъдим итеп өлгерергә генә кирәк. Шуларның берсен карап узыйк. Клипны ошатсагыз, беренче урынга лаек дип тапсагыз, тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Yıldızlı tünlerim min sizden Sıradım yıldızının yaktısın Yalvardım köklerge dik jirde Tabaldım canımın yartısın Bir nazga bir hiske direnip Yaşarga ömürler birilgen Canımın yartısı sindiyip İsmin yürekge şigilgen Korkutmay salkını kışlarının Көңелім мәңгілік ясыман Менен де бәхетлі бір кем yok Yanımda her vakit sen bulsan Bir nazga bir hiske direnip Yaşarga ömürler birilgen Canımın yartısı sen deyip
Ришат Шейхетдинов мәктәптә булган вакыйганы әле дә онытмый. Бер егетнең фотоаппараты югалган иде. Укучылар, укытучылар мәктәпнең астын өскә китереп эзләдек ди җырчы. Урлаган кеше куркыптыр, фотоаппаратны бер почмакка калдырып китә. Ә Ришат аны табып хуҗасына кайтара. Aşkıma seni meni yuğaldırga, yüreğinden sızıp taşlarga. Durmuş yolu tik başlandığına, nige yalgız şudan başlarga. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Sevgili berelerdegine, niga aşılganını kütmezken, ağırlıklar kilse ikev berge, niga jidekleşip ütmezken. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Min bitsin tevgi mehabetin, Xuday birgen sakla ömürge. Dünya bulgaç türlü haller bula, erinde salma siyen kümülge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Sen unutma bizning nikah kişi, va'dalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Biz qabızgan uşaq dürlep yansın, qalsın bizden sağınıp süylerge. Qalsın bizden sağınıp süylerge. Зәринә Хасаншинның бердә әйберен урладканы юк. Ләкин дус кызларының телефоннарын, акчаларын урлаганнары булды ди җырчы. Зәринә фикеренчә, урлау ул мәгънәсез эш. Бүген син урласаң, иртәгә син үз әйбереңнән колак кагасың ди ул. Yazmışlar yarında, men seni ko'rgachtin ışandım, dünyada muhabbet barına. Ömrüm bek yirak, barası yollarımızın, yaktırtıp ko'nglim ko'klarin, qabında muhabbet yıldızın. Ömrüm bek yirak, barası
Яктыртып күңелен күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Мин сине гел эзләп йөргәнмен Төннәрен төшемдә күргәнмен Пышылдап дәшсәм дә исмеңне Бәхеттән сул кылды йөрәгем Гомерем афыга бик ерак Барасы юлларымызын Яктыртып күңелем күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Гомерем афыга бик ерак Барасы юлларымызын Яктыртып күңелем күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Синле һәр мизгелем мәңгелек Кадерле тик синле көн-төнем Гомергә яратып туя алмас Мәхәббәт йодызым син минем Гомерем афыга бик ерак Барасы юлларымызын Яктыртып күңелем күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Гомерем афыга бик ерак Барасы юлларымызын Яктыртып күңелем күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Яктыртып күңелем күкләрен Кабынды мәхәббәт йодызым Статистика буенча дөньяда иң кара кешеләр ул сез кызлар. Әйе, күпме егетнең йөрәген яралап, йокыларын урлыйсыз бит сез. Бу хөрмәттән безгә, ирләргә мораль компенсация да булдырырга кирәктер. Мин әлеге компенсация турында уйлап торам, сез киләсе резидентыбызны карагыз. Язлар килде, күңелләрдә ташкан Исрәмин, шомарт исенә Без танышкан, тәүге сөю кичен Мин сагынып, искә төшерәм Исеңдәме, иркәм язгы кичләр Тәүге сөю, тәүге үбешү Таң аттырган шаклар капка төптә Көткән шаклар кабат күрешү Исеңдәме, иркәм язгы кичләр Тәүге сөю, тәүге үбешү Таң аттырган шаклар капка төптә Көткән шаклар кабат күрешү Шымыр чәчәк аткан язгы кичтә Бүләк иттең гөлләр бәйләме Мәхәббәтән исереп йөргән шаклар Көтеп алган сөю бәйрәме Исеңдәме, иркәм язгы кичләр Тәүге сөю, тәүге үбешү Таң аттырган шаклар капка төптә Көткән шаклар кабат күрешү
kilidi şımırt islerine isirem Ütkenlerge yigirip kiri koydum Seni sağınıp iske düşürem İsingdeme irkem yazgı kişiler Devgi suyu, devgi übeşü Taң attırgan şaklar kapatıp de Kötken şaklar kapat göreşü İsingdeme irkem yazgı kişiler Devgi suyu, devgi übeşü Taң attırgan şaklar kapatıp de Kötken şaklar kapat göreşü Taң attırgan şaklar kapatıp de Kötken şaklar kapat göreşü Kötken şaklar kapat göreşü Rüstem Galiyev'nin urlatkanı da yok, kişi yugaltkanını tapkanı da isinde tügül. Aldığını, ortını qarap yürüge kerek. Kişiler hazır bik yavuz deyip üstədi Rüstem. Alay deme Rüstem, aralarında benim köbek eybet, yağımlı kişiler de jiterlik. Sağındım Sin qayda, sin qayda, sin qayda Bir günü uçraşıp, bir günü tabışıp Məngüge qavışık biz eyde Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varpaz Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varpaz Qavışık, qavışık, qavışık Sin qayda, sin qayda, sin qayda Hiç sünəməz, sürelməz, hiç sünəməz Saf hislər, ak hislər Qabızıq biz yanğa Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varpaz Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varpaz Tabışık, uçraşık, qavışık Tın kişte, vaktinde, alıtanda Tuzinde bəxetim, tuzinde aşıqıma Otlarga sinimile hiç salma Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirde bulalmaz, uçraşuğa varpaz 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 Kişkirde bulalmaz, uçraşuğa varpaz
Лилия Муллагалиеваның әйберләрен югалтканы бар. Кем белә инде, әллә югалттым, әллә урладылар, кеше гынахына керминде ул. Ләкин үзенең кеше әйберенә кагылганы да юк. Әти әнисе аны җирдә 10 тиен тапсаң да алма, кеше әйберенә тимә дип өйрәткән. Бигрәк матур хатын кызның бәби көткән мәлләре, әниләрдә, бәбиләрдә гүя дөнья ямнәре. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны яратканга өлгерәләр, бәби көткән әниләр. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Күңелләр тулы сөенеш, йөрәк тулы ярату, хатын кызны кешелек итә, бала өчен җан ату. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Бала тавышлары белән шатлык тулсын өйләргә, насыйп булсын һәммәбезгә бишек җырын көйләргә. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Уңган тырыш ширләребез яхшы әти булырлар, улым кызым өчен рәхмәт диеп кенә торырлар. Яшигәле балаларның рәхәтен күреп кенә, улыбызны, кызыбызны кочаклап үбеп кенә. Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә, әти әни булуларының кадерен белеп кенә. Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә, әти әни булуларының кадерен белеп кенә. Әти әни булуларының кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Гомумән кеше әйберенә кызыккан кешеләрне аңламыйм диде Гөлдәния Хәйруллина. Җырчы фикеренчә, тормышта материаль байлыклардан да мөһимрәк әйберләр бар. Кешенекенә кызыкмагыз ди Гөлдәния ханым. Мин аның белән килешәм һәм сезгә узган гомер жәл булмый клибы өчен тавышлар елларга киңәш итәм.
Yazının suyu şevşekleri Şimişlerge eğlengen Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Tırmışta türlüsü bola Parasını kürdük Tek bir vakit ikimizde Yatlarga sır vermedik Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel Alda elli, alda bizning eng baxtli chog'imiz. Oltin ko'zlar jetganda da eng qarshilar biz. Gönül suda yo'a ağam, biraz kala tutamay. Yaratgan yar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Gönül suda yo'a ağam, biraz kala tutamay. Yaratgan yar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Gönül suda yo'a ağam, biraz kala tutamay. Yaratgan yar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Yaratgan yar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Uzgan ömür jel bolmay. Gülnar Sakayeva'nın birde mınday situasiyada qalğаны yok. Hatta әйберемне de yo'qotganim yok. Allah'ım saklasın, kişi әйберне kızgırga yazmasın. Urlau bitu şiir deydi jırşı. Terbiyeli Gülnaz üçün 13-20 номерда 209 kodu bilen tavuşlar yıllarga unutmağız dostlar.
болашаққа Сіз есінде бала болып Біз бит шулай қалашаққа Исен генә болағызша Сіздің яшау бізге керек Бірге яшәгәндә Біз бір бүтін екен деймәк Нур итәсесе шулай Карашлардан аңлап безне Шатланышып яшәгезче Хөрмәт итеп бер-бергезне Исән генә булагызча Сезнең яшәү безгә кирәк Бергә яшәгәндә Без бер бүтән икән деймәк Исән генә булагызча Сезнең яшәү безгә кирәк Бергә яшәгәндә Без бер бүтән икән деймәк Бергә яшәгәндә Без бер бүтән икән деймәк TMTV премияларын тапшыру тантанасы турында онытмағансыздыр инде, ләкин тағын бір тапқыр исіңізге төшереп узасым килә. Әлеге тамаша 15 апрель көнне пирамида күңел ачу залында узачак. Килми калмагыз. Без сезне көтәбез. Сүйгірің бар сиңа бирем Жил яңғырдан сақласындырмам Сенің қолар жылы мен бет берем Үшітмәсің аны тундырмам Сүйгірің бар сиңа бирем Сен бет менің якын ұз кішім Сенің қарашын мен бет берем Шол қарашларыңнан есірдім Сүйгірің бар сиңа бирем Сен бет менің якын ұз кішім Сенің қарашын мен бет берем Шол қарашларыңнан есірдім Сүйгірің бар сиңа бирем Өзіп алып ерек түрінен Мен бет білем сенің ерегіңе Көптен менің шешке шегерген Сүйгірің бар сиңа бирем Сен бет менің якын ұз кішім Сенің қарашын мен бет білем Шол қарашларыңнан есірдім Сүйгірің бар сиңа бирем Сен бет менің якын ұз кішім Сенің қарашын мен бет білем Шол қарашларыңнан есірдім Сүйгірің бар сиңа бирем Жүн яңғырдан сақласындырмам Сенің қолар жылы мен бет берем Үшітмәсің аны тундырмам Сүйгірің бар сиңа
Сәнгать шундый четерекле нәрсә инде, бирдә кешенең стилен җырлау манерасында урларга мөмкиннәр. Ләкин чираттагы резидентыбыз Рөстәм Асаевка бу куркынычлы кыянамый. Кабатланмас җырчы өчен тавышлар юлларга онытмагыз. 1320 номерны 215 коды. Кыр казылары жырлап, кыр казылары еллап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Кыр казылары жырлап, кыр казылары еллап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Йөрәк сакрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сакрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sen unutma jirde bil barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. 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 Салават Миниханов һәм Гүзәлемнең «Ай-яй-яй» клибын бүгенге көндә 100 меңгә якын кеше караган. Аларның күбесе сездер, тамашачылар. Кат-кат клипны карау гына түгел, тавышлар да юлларга кирәк, дуслар. Дуэтның коды 211. Әбиеңім үйге қайтқаш, Ой, білейін, бұларға бет ілеге, юны да көрмегендер. мен аңарға айттым, Орал, зейтіне отыралар бұлар. мені де құя. Бұларны кіргеш, мен бет бір толтырам бет. Сонdan берлі, үйде тәртіп, аңладың ма? Әкият сатма инде. Күшкелер қайттық, юлlar жоқмышла бұтыралар, қамаша еші бұтыралар, шақ қатардың ұрамдарына кіремегендер. Бұл ненде қайыл бұл шығарға керек. Бар қыз, бар. Балбай. Dinle. Kötme.
Aydan şeyde kaynamagan İşte bunu uluyuk şoba Ay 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 Nişik yaşar biz bulay Ay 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 Yalnız yaşamak ulay Ay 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 Nişik yaşar biz bulay Ay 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 Yalnız yaşamak ulay Bir qarasak buylap riza bulup soylap Qavuştuk biz irken tuyosap Şunun için canım durmuş yemin tatıp birge yaşav gerek ut yanıp Ay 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 Mendiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Ay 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 Mendiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Ay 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 Mendiga birge şulay Göbel kızım. Sen sprey bir kuçet. Mene kızım benim kilim bulup çıkan da kilim kulmayayım. Gelişip durup. Evisi Dur. Niçe bededin şu korkutup? Evisi Ne sabıldın? Evisi min seni şundu yaratam. Ay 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 Mendiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Altuğ ham Azat Fazlıyevlarga da şirat жетті. Azat Xayriya konsertında jırlarga bara. Kişiga bik qatı ışana idim. Şuna göre kurtkada qolgan eybirlerge tiyerler dip başıma da kilmedi di jırşı. Lekin Azat iki jırlap kirgençi, anın kiselerin şiz tartıp kiteler. Bundan soň Azat kurkыңны da, sumkыңны da qaldırıp yirme. Sizin tavuşlarınız yerdeminde 3-nji urunga minip jitken jırşını qarşı alabız. Ey xetirsiz. Metruşka salarga unutqanman eken. Hey qarşı, qartaydın şol indi. Bar idi bit senin de. Ut kibik matur şaqlarına. Tabiatni har kunida Жылы аяз tuyular Ko'ngil quyoshi agarda Surilmigir bo'lsa Tadimi dimi tadimi dimi Yashargada yasharga G'umirlar tik bir-birilar Qarib kerak belarga Tadimi dimi tadimi dimi Yashargada yasharga G'umirlar tik bir-birilar Gurlab kerak yasharga Başlar sayırıy Көңілі юатырған
Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Дус туганнар сау сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейеми юлдырыйк бей Кештер барда жандарда Ух, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Ух, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Мирхат Гайсин фикеренчә, җирдә 100 сум тапсаң да алырга кирәкми. Икеләтә чыгып китә ди җырчы. Аның белән килешми мөмкин түгел. Хәләл табылмаган мал хәрам була диләр. Ә Мирхат өчен тавышлар юллау хәрам түгел. Шулай булгач 210 коды белән SMS-лар юлларга онытмыйбыз дуслар. Көмеш медаль иясенә алкышлар. Алтын пармакларны салып балык тутый күлләрдә Күрәсеңме безне мактап тургай сайрый күкләрдә Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре Әйдә җаным күлгә төшеп коелыйк без суларда Моңа кадәр мин белмәгән булган икән кайларда Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре Икәү тыңлык күккә карап тургайларның җырларын Алларда бик безгә дип бүләк итә моңнарын Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре Эх күлләре, күлләре, эх шул зәңгәр күлләре Мин бит сине бүген күрдем, кайда
Kayrayırdın elleri Gün bitsini bugün gördüm kayrayırdın elleri Güzeliye'nin sumkısında kişiliğin da telefonun da urlaganları bulgan. Birisi de kiri koytmagan. Özü jırşı birisinde iri bilen ür-yanı iPhone tapkan. Yarayla telefonuna Anise'nin numerin kırtırga ülgürgen. Şulay etip kine hujasını taptık deyip urtaklaştı Güzeliye. Birinci orunga iya bulgan rezidentimizni kutlayız. Biz cennet bizning olda gül Nigolay deb sırap turma o'zing bil Turmushimiz shunday rahat baldamay Yashab yotamiz teptirib hay Turmushimiz shunday rahat baldamay Yashab yotamiz teptirib hay Siz gırgan kibik barajay Gözlerge ne değmesin dip ay kıday Turmushimiz shunday rahat baldamay Yaşap yatamiz teptirib hay Turmushimiz shunday rahat baldamay Yaşap yatamiz teptirib hay Çatlık bilen yaşayıp gel şulay Başışında balkıp dersin menge yaşay Turmushimiz shunday rahat baldamay Yaşap yatamiz teptirib hay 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 Yaşap yatamiz teptirib hay Гадәттәге sizning 1 saat vaqtınızны min Ayrat İlyasov urladım. Lakin ul saat boşqa uzmadı. Sizni motor kliplar, qiziqli fikrlar bilan tanıştırdım. Bugunga sog'lashib. Kelasi uchrashuvlarga qadar пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.